Ничек уйлыйсыз сез? Әкиятләр ничек башлана? Гадәттә әкиятләр борын-борын заманда дип башлана иде. Дөрес. Син нәрсә дип әйтмәкче? Әкиятләр инде бер авылда бер кеше яшәгән, болай башлана. Җиденче авылда, җиденче өйдә, җиденче урман янында дип. Мин беренче беренче мәртәбә ишетәм менә мин моны. Җиденче өйдә, җиденче авылда, җиденче йортта, җиденче бүлмәдә. Борын, борын заманда кәҗә команда, саескан сотник, үрдәк үрәтник булып торган чагында, чыпчык күмерче, бака тимерче чакта булган ди менә. Менә шушылай башланып китә торган иде әкиятләр. Әссәламү исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Сәламнәр, сәламнәр. Без хәзер әкият турында сөйләшербез. Сез нинди әкиятләр беләсез? Нинди әкиятләр укыганыгыз бар? Мин Камыр батыр әкиятен беләм. Әйбәт, Камыр батыр. Пешереп ашадыңмы соң камырны? Минем Өч кыз әкиятен укыганым бар. Ә мин Үги кыз әкиятен беләм. Ярый, бик әйбәт. Әкият иң борынгы жанр дип уйлыйм мин. Халык әкият чыгарган, халык үзе шагыйрь булган, үзе әкиятче булган һәм балаларына бишектән алып кечкенә-кечкенә әкиятләр сөйләргә өйрәнгәннәр һәм халык әкиятләренә әверелгәннәр менә болар име. Тукай менә болай ди. Һич сине куркытмасыннар Шүрәле, җен һәм убыр. Барчасы юк сүз. Аларның булганы юктыр гомер. Җен фәлән дип сөйләшүләр искеләрдән калган ул. Сөйләве яхшы, күңелле, шагыйрәнә ялган ул. Һич өрәк, албасты булган сахралар, кырлар да юк. Шүрәле асрап ята торган кара урман да юк. Син әле үс, укы күп, шунда аңларсың барын, мәгърифәт нуры ачар күп нәрсәләрнең ялганын. Ди, ә менә ничек ялган дигән әйбер белән килешергә кирәк. Әкият бит ул уйлап чыгарылган, ләкин анда ниндидер дәрес бар. Чынлап та, урок, дәрес, сабак алу дигән сүз. Әкият бик кызыклы жанр ул, әдәби жанр, әдәби хәзинә әкиятләрдә тупланган. Борынгылар хайваннарга да зур хөрмәт белән караганнар. Чөнки алар бергә янәшә яшәгәннәр. Әйтик, төрки бабаларыбыз бүреләрне изге җан иясе дип санаган. Ул ыруны саклаучы һәм яклаучы булган. Шуңа күрә әлеге җан иясенә зыян китерергә ярамаган. Без бүген Ак бүре турында сөйләрбез. Ак бүре. Татар халык әкиятләрендә Ак бүре һәрвакыт уңай образ була килде. Һәрвакыт кешеләргә ярдәмчел, адашканнарга юл күрсәтүче һәм бәлагә төшкәннәргә ярдәм итүче Ак бүре ул. Ул кеше кыяфәтенә дә керә ала, матур җегеткә әверелә, агачка әверелә ала, балыкка әверелә ала, кошка әверелә ала. Ак бүренең көче бик куәтле тотем. Табигатьне саклый ак бүре. Урманын саклый ак бүре. Бер патшаның иң гүзәл хатынын Гыйфрит урлап китә. Еракка, тауларга. Рабит абый, ә нәрсә ул гыйфрит? Гыйфрит явыз зат. Гыйфрит э, җен. Кеше кыяфәтендәге җәмсез җен. Һәм ул ны кешеләрдән мал талый. Шуннан соң патша үзенең баш малаен 100 сугышчысы белән анасын коткарырга җибәрә. 101 кеше Бу хатынны эзли чыга, патша хатынын эзли чыга. Һәм карурманга килеп җитә. Урманга килеп җитә дә бер заманны болар агачларны кисәләр, үрдәкләрне аталар. Кеше кыяфәтендә ак бүре пәйда була. Бик чибәр җегет. Сез нишлисез, ди бу ханзадәгә әйтә. Менә минем әнием югалган иде, шуны эзли чыктык та менә монда тамак җалгап алырга. Ә сез нигә кошларны атасыз? Ә сез нигә җәнлекләрне рәнҗетәсез? Нигә сез агачларны турыйсыз, таптыйсыз, изәсез, ди. Шуннан соң 101 кешене ташка әйләндерә. Шуннан соң малай кайтмый, икенче малаен җибәрә 100 кеше белән. Нәкъ шушылай иттереп урманны таптыйлар, изәләр. Ак бүре боларны да ташка әйләндерә. Инде өченче малаена килеп җитте, бер сугышчы гына калган. Һәм малай анасын коткарырга бара. Урманга килеп җитә. Атын бәйләп куя. Алып килгән ризыкларын ашый, төреп име, кесәсенә капчыгына сала, да име китәргә җыенганда ак бүре килеп чыга, кеше кыяфәтендә, чибәр, матур кеше. Исәнме җегет, исәнме җегет, исәнләшәләр. Син кая барасың? Мин әниемне коткарырга барам. Менә абыйларым киткән иде, 200 солдат белән. Кире әйләнеп кайтмадылар. Дию анда бит гыйфрит һәлак иткәндер ди. Шуннан соң бу ак бүре моңа ярдәм итә башлый. Әнисен коткарганда бик күп кенә маҗаралар була бит. Әнине коткарып алып кайтып килә. Әнисен коткарып ак бүре ярдәмендә. Ак бүре аңа бит бөркет булып та ярдәм итә, бата башлаганда судагы балык кит барыгы булып та ярдәм итә. Шуннан соң кайткач, бу таш сыннар янына кайтып җитәләр болар. Таныдыңмы, ди? Бу синең абыйларың, ди. Абыйларың урманны кырды, җәнлекләрне аттылар, мин аларны ташка әверелдердем, ди. Шуннан аптырап кала җегет, төпчек. Зинһар аларны коткар, кеше рәвешенә керт. Алар бит инде үкенә торганнардыр, ди. Һәм ул бу ташларны терелтә. Тегеләр тереләләр һәм бөтенесе дә патша сараена кайтып китәләр. Менә ак бүре нинди ул. Ак бүре кешеләрне бәладән коткаручы җанвар. Менә без бүген татар халык әкияте Ак бүре турында сөйләшеп утырабыз. Инде хәзер нәтиҗә ясарга да вакыттыр. Татар халкы бүреләр турында уңай фикердә һәм аларны акыллы, оешкан хайван буларак име сурәтлиләр. Ак бүре әкияте моңа мисал булып тора. Ул ак бүре табигать сакчысы, җанварлар сакчысы. Бу кешеләргә файда эшли торган бүре. Шулай итеп без Ак бүре турында әкиятебезне тәмамлыйбыз. Сау калыгыз, исән булыгыз, сау булыгыз. Әкият сөйләүнең йоласы бар. Әкиятне көндез сөйләргә ярамый. Әкиятне җәй көне сөйләргә ярамый. Әкиятне Эш беткәч, маллар абзарга кергәч, ризыклар җыелып беткәч, кыш көннәрне, кышкы озын көннәрендә әбиләр бәйләү бәйли һәм әкият сөйлиләр бабайлар, әбиләр. Менә шул вакытта әкият тәмле була. Шуңа күрә, әгәр дә без әкият сөйләсәк җәй көне иписез калабыз. Әкият сөйләсәк, әйтик, башка вакытта име эшебез кала. Шуңа күрә әкият сөйләү йоласы бары тик кышкы озын төннәрдә генә булырга тиеш. Һәм эш беткәч кенә булырга тиеш. Менә шул.